Ишет, күр, истә тот. Хәерле көн, шәкертләр. Бүген дә без татар теленә булган белемнәрне ныгытуны дәвам итәрбез. Билгеле булганча, татар телендә рәт һәм ирен гармониясе бар. Бүген без нәкъ шушы гармонияләр турында сөйләшербез. Рәт гармониясе ул сузык авазларның калынлыкта һәм нечкәлектә ярашуы. Мисал өчен, балалар сүзе. Әлеге сүз безнең бары тик калын сузык авазлардан гына тора. Һәм шәкертләр сүзе. Әлеге сүздә бары тик нечкә сузык авазлар гына кулланылган. Ә инде ирен гармониясына килгәндә, монда әз генә югалып калырга мөмкин. Биредә о һәм ö авазлары үзләреннән соң килгән ы һәм ö авазын иренләштерәләр. Мисал өчен, колын һәм төтен сүзе. Ишетүегезчә без әлеге сүзләрне әйткәндә, ике ижектә дә о һәм ö авазын ишетәбез. Колын сүзендә о авазы, төтен сүзендә ö авазы. Ләкин шуны онытырга ярамый. Безнең әлеге иренләшү ул бары тик әйтелештә генә чагыла. Язганда беренче ижектә о һәм ö хәрефен язабыз, ә инде икенче ижектә ы һәм ö хәрефен язабыз. Мисал өчен, төлке, колын, төтен, сөлге. Безнең әйтелештә иренләшү очрагы чагыла. Ягъни без ишеткәндә иренләшү процессын ишетәбез. Ә инде язганда без дөрес итеп беренче ижектә о һәм ö, икенче ижектә ы һәм ö хәрефләрен язарга тиеш. Шәкертләр, әйдәгез әле үзебезнең белемнәрне ныгытып куйык. Мисал өчен, төлке, колын, сөлге, төтен, болын. Әлеге сүзләрне әйткәндә без авазларны иренләштереп әйтәбез. Ә язганда исә беренче ижектә о һәм ö хәрефен, икенче ижектә ы һәм ö хәрефен язабыз. Онытмыйбыз. Белемнәрне ныгыту өчен сезгә өешен тәкъдим итәбез. Бирелгән сүзләрне ике төркемгә, иренләшкән һәм иренләшмәгәнгә аерып язарга кирәк булачак. Исегезгә төшереп үтәм, җавапларны Шаян ТВның Instagram шелтәрендәге битенә җибәрүегез сорала. Шаян ТВны кара, булырсың иң шәп бала. Хөрмәтле шәкертләр, шәп бала булудан кала белемле дә булыйк. Киләсе очрашуга кадәр сау булыгыз.